иде. Ут эчендә Уның данын, намусын якланы, ул егылды, ләкин башкаларга гомер бирде, юкка ауманы. Йәнең җәннәттәлер, Фәнис, без шикләнмәйбез. Ватаны өчен һәлак булганнарның улар шәһидләр, уларны Аллаһы Тәгалә үзенең карамагына җәннәткә ала. Ошында торган һәркем һинең белән оҗмахта очрашырга язсын дип теләп торалар. Догаларыбыз һинең өчен булыр, һуңгы көннәрдә һәрвакыт һинең өчен булыр. Һинең кечкәй генә сабыеңа һинең батырлыгың турында һөйләрбез. Ә әсәеңә хөрмәт һәм ихтирам күрһәтергә язсын безгә. Фәридә Мәгъдәновна, рәхмәт һеҙгә батыр улығыҙ өсөн. Сүз Фәниснеке беренче укытучысына бирелә. Мин Фәниснең беренче укытучысы булам. Шушы Яңа Кайпан мәктәбендә Фәнисне беренче класстан дүртенче класска чаклы укыттым. Бу була 2005-2009 елларда. Фәнис шундый ук сөйкемле, ачык йөзле, гел дә елмаеп тора торган, шул ук вакытта кыю, шук та кечкенә малай иде. Гел класста булган кызыклы хәлләр дә булгалады. Кызыклы хәлләрдә хәлләр гел дә Фәнистән килеп чыгадыр ие. Ул үткер сүзле, шаян сүзле булды. Уйламыйча шунда кызыклы сүзләр дә әйтеп куйгалый иде. Уйламадым менә укучымны соңгы юлга озатырга килермен диеп. Укучымның Фәниснең истәлегенә утырып шигырь яздым. Шуны укып үтәсем килә. Бүгенгедәй күз алдымда тора беренче класска килеп кергәнең. Кечкенәдән шундый ачык йөзле булдың, очкын чәчеп торды күзләрең. Кечкенәдән шундый кыю булдың, беркайчан да югалып калмадың. Иптәшләрең кыен хәлгә калса, ярдәм итеп суздың кулларың. Раббым, Аллам, оҗмах ишеген ач Фәнис исемле изге балага. Күпме генә гомер яшәп китте, олы данын.